Исәнмесез? Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Токарликов хуҗалыгы җиңүче. Әлмәт көрәшчеләре җәендә шөгыльләнә. Иртәгә калабызда Каракүз фестивале башлана. 12 июль көнне 13 сагать 57 минутта Әлмәт районы Кишүшат авылында яшь егет югалуы турында хәбәр килә. Шаһитлар су куйган вакытта аның күздән югалуы һәм ярга чыкмавы хакында сөйли. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, Иратның киемнәре ярда кала, ә ул үзе чыннан да юк булган. Урында водолазлар төркеме эшли һәм югалган кешене эзләү 13 июльдә дә дәвам итә. 10 сагать 50 минутта ярдан 50 метр ераклыкта һәлак булган кешенең мәете табыла. Фаҗиганың сәбәпләре ачыклана. Әлмәттә район советы һәм Әлмәт шәһәр советларының берләштерелгән сессия утырышы узды. Район башлыгы Тимур Нугуманов рәислегендә узган сессиядә каралган төп мәсьәлә 2022 елга һәм 2023-2024 елларның планлы чорына Әлмәт районы һәм Әлмәт шәһәре бюджетына үзгәрешләр кертү. Сессия утырышы финанс бюджет палатасы рәисе Зөлфия Шәйдуллина чыгышыннан башланып китте. Ул җирле үзидарә органнарының муниципаль вазифаларын биләүче затлар һәм муниципаль хезмәткәрләр өчен премияләр һәм башка өстәмә түләүләр турында доклад белән чыгыш ясады. Районның башкарма комитеты җитәкчесенең төзелеш буенча урынбасары Денис Костарев Әлмәттәге җир биләмәләреннән файдалану һәм төзелеш кагыйдәләре турында сөйләде. Таксомоторлы пассажирлар йөртүне тәртипкә салу чаралары турында да хәбәр итте. Шулай ук Татарстан Республикасы Әлмәт муниципаль районында халык алдында тыңлаулар үткәрү мәсьәләсе дә каралды. Элек мондый вәкаләтләргә район башлыгы гына ия булса, хәзер аларны район башкарма комитеты җитәкчесе үткәрә ала. 2021 ел өчен Татарстан сөт җитештерүчеләренең беренче рейтингы басылды. Аны Агроволга халыкара агросәнәгать күргәзмәсе кысаларында Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы ярдәме белән Татпотребнадзор тәкъдим итте. Лидерлар арасында районның Токарликов исемендәге җәмгыяте дә бар. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Бүген Токарликов исемендәге акционерлык җәмгыятендә кызу эш вакыты, хезмәтчәннәр тиз арада азык әзерләп калырга ашыга. Хуҗалык коллективы соңгы елларда сөт җитештерүдә махсуслашкан, биредә 3000 баш мөгезләре терлегенең 825 башы савым сыеры. Корма — это основа. Их, конечно, можно будет улучшить в процессе. Азык җитештерүнең нигезе, шуңа күрә аның сыйфаты беренче урында тора, моның өчен берничә технология кулланып эшлибез. Именно качественная корма. Для этого мы выдерживаем влажность. Есть несколько технологий, мы их применяем. 6 азык әзерләү комбайны чабып ваклаган синаж массасын 16 йөк машинасы ташып тора. Синаж салуда махсус биологик консервантлар кулланыла. Заманча техника аны арбага төйгән мәлдә кулланырга рөхсәт бирә. Барлыгы хуҗалыкта 22 000 гектар җир биләмәләре бар. Шуның 15 000 эшкәртелә. Азык культураларының мәйданы 1600 гектар тәшкил итә. Но мы в этом году купили 350 нетелей, и сейчас вот они мы начинаем их вводить. Быел 350 баштана кайтардык. Алар июль урталары ахырына бузауларга тиешләр. Коллектив алдында торган төп бурыч савым сыерының баш санын 1200 га җиткерү. Задачу собственник ставит — это довести поголовье коров на данном комплексе до 1100-1200 коров. Токарликов исемендәге акционерлык җәмгыяте узган ел буенча җитештерү күләме һәм нәтиҗәләренә ирешеп, республика рейтингында беренчелекне алдылар. Алар баш санын 500-дән 1000-гә кадәр булган урта хуҗалыклар арасында беренчелекне яулады. Рейтинг республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Татмолсоюз белән берлектә Агроволга халыкара агросәнәгать күргәзмәләре кысаларында узды. 2022 елның беренче яртылыгында 4189 тонна сөт савылып, бер савым сыерына 32 литр тәшкил иткән. Рәдифә Ногманова, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кышка азыкны яздан әзерли башласалар, ел дәвамында узачак ярышларны исәптә тотып, спортчылар да җәйге каникул вакытында шөгыльләнүдән туктамый. Калабызның Олимпия резервындагы спорт мәктәбенең көрәшчеләре шундыйлардан. Җәйге каникулларның кызганчыры булуына карамастан, спортчылар ял итми, киләчәктә зуррак нәтиҗәләргә ирешергә дип алар һәр даим спорт белән шөгыльләнә. Грек-Рим көрәше һәм ирекле көрәш бүлеге спортчылары өчен җәй 3 ай ел дигән сүз түгел. Алар җәйге җыеннар узып, күздән башланачак илкүләм ярышларга әзерләнә. Сейчас, как видно, футбол играют. Летние сборы, они больше рассчитаны на общую физическую подготовку. Күргәнегезчә, хәзер футбол уйныйлар. Җәйге җыеннар күбрәк гомуми физик әзерлеккә юнәлгән. Җәй шөгыльләнмәсәң, көз-кыш спортчылардан күрәсе килгән нәтиҗә булмаячак. Не будет того результата, который хотелось бы видеть у спортсменов. Җыеннар спортчыны көч ягыннан әзерләүгә юнәлгән. Физик форманы тоту өчен биредә йөгерәләр, төрле спорт уеннарын уйныйлар, тренажер залларында шөгыльләнәләр. Сначала у нас идут беговые упражнения, там кроссовые упражнения, кроссовые задания.
Башта йөгерү, кросс күнегүләре һәм биремнәре. Аннан без тренажер залга барабыз, анда штанга, гантельләр белән шөгыльләнәбез. Физик яктан көчәябез, резина белән дә күп эшлибез. Набираем физическую силу, грубую, так сказать. Вот. И также очень много работы с резиной. Җыеннарда катнашучыларның барысы да Россия беренчелеге җиңүчеләре һәм призерлары. Алар инде үзләрен ил күләм ярышларда күрсәткән спортчылар. Шуңа күрә аларның һәрберсе яңа сезонда Россия күләмендә нәтиҗәле чыгыш ясарга мөмкин. Кайсылары булачагын вакыт күрсәтер. Ә бүген тренерлары һәрберсен тулысынча әзерли һәм югары спорт аренасында үзләрен күрсәтүләрен тели. Сбор очень нравится, проходит очень продуктивно, тренируемся 2 раза в день. Җыеннарда 8нче ел бик ошый көнгә 2 тапкыр шөгыльләнәбез. Иртән йөгерү һәм резина, кич гомуми физик әзерлек. Яңа сезонга әзерләнәбез. Шулай көнебез уза. Вот, так проходит наш день. У нас утренняя тренировка начинается в 11 часов. Иртәнге тренировка 11-дә башлана. Без әзерләнәбез, аннан төшке аш, тоз бүлмәсе, ял итәбез, 5-тә кичке тренировкадан соң өйгә кайтабыз. Тренировка. После вечерней тренировки мы идем домой и все, заново. Җыеннар инде тәмам. Олимпия резервындагы спорт мәктәбенең ирекле көрәш һәм грек-рим көрәше белән шөгыльләнүче егет-кызлары хәзер ял итә. Ә август уртасында аларны чираттагы җыен көтә. Анда инде алар киресенчә күләмдә булачак һәм техник яктан әзерләнәчәкләр. Иртәгә Әлмәттә 2нче Каракүз фестивале башлана. Беренчесе узган ел 4 көн дәвам иткән иде. 10 мәйданчыкта шәһәр халкы һәм кунаклар ярминкәләрдә, күргәзмәләрдә, мастер-классларда, лекцияларда булдылар. Гаилә уеннарында катнаштылар, тәмле ризык белән сыйландылар. Урам артистларының чыгышларын күзәттеләр. Танылган артистлар һәм урам музыкантлары башкаруында музыка тыңладылар, җырладылар һәм биеделәр. Оештыручылар быел нәрсә әзерләгән һәм халык фестиваль турында ниләр уйлавын безнең төшерү төркеме белде. Каракүз алтын чәч белән бергә Болгар ханлыгын Тимерлан гаскәрләреннән саклаучы кыз. Яшь сугышчан Каракүз Идел буенда яшәүче төрле мәдәният вәкилләре булган кешеләрне берләштерү символына әверелә. 2018 елда Дашин Намдаков Әлмәткә Каракүз скульптурасын бүләк итә. Алай да аның тарихын бөтен кеше дә белеп бетерми әле. Этот памятник Каракуз. Это девушка, боец. Больше я, к сожалению, не знаю. Нет, не знаю. Но это точно не знаю, что сарды какой-то. Каракүз фестивале старт алганчы, ә ул быел 18 июльдән 28 августка кадәр һәр җомга, шимбә һәм якшәмбе көннәрендә дәвам итәчәк. Калабызда борынгы болгар чоры гаскәрләренең гәүдәләндерелгән иҗат төркеме эшләде. Кони замечательные, прям такие умные, красивые. Страшно очень, но это одновременно круто. От него исходит такой жар, а мне так холодно. Классные такие скакуны, вообще обалденные, особенно черные вот эти вот, такие изящные. Фестиваль кысаларында исә шәһәрдә барлыгы 15 мәйданчык эшләячәк. Программаның төп өлеше Әлмәттә булса да, быел аңа Түбән Кама, Бөгелмә, Азнакай һәм Лениногорск шәһәрләре кушылачак. Чарада танылган артистлар, комиклар, музыкантлар һәм блогерлар чыгыш ясаячак. Фестиваль кысаларында чаралар инде иртәгәдән үк башланачак. 15 июльдән 17 июльгә кадәр Әлмәт иҗтимагый үзәгендә олылар һәм балалар өчен мастер-класслар, лекциялар һәм китап корнеры оештырылачак. Олия Байрамалова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа фестивальләргә нигез салыну искеләрнең саклауына зур этәргеч. Бу өлкәдә күршеләребез дә калышмый. Без Ширмешән районының күркәм традицияләре белән таныштыруны дәвам итәбез. Аллаһым барыша галәмне гараттың күдәрәтең белән. Рушания ханым Шакирова Ширмешан районы мәдәниятен үстерүгә менә инде 38 ел хезмәт итә. Хореограф булган ханымның көченнән барысы да килә. Ул район мәдәният йорты каршындагы халык театры режиссеры да, Яткар ансамбле җитәкчесе дә. Күп фестивальләрдә катнаштык инде без. Köp orunlar yağladık demeyinde motor itip çıkış yasıyız Allah'a şükür. Kızlarım benim 14 kişi. Алар барсы да безнең Ширмешән районының йөзек башлары. Күп милләтле район үзенең үзешчән ансамбль коллективлары белән дон тота. Шуларның берсе Пелеш Чуваш ансамбле. Народный ансамбль Пелеш формировался в 1991 году. В 2001 году нас присвоили народный. У нас уже 20 лет. В этом году, как образование народного ансамбля Пелеш, 30 лет собираемся отметить юбилей, 30-летие. Яңа Әлмәле авылы мәдәният йорты каршында озак еллар эшләп килгән төркемгә Татьяна Давыдова нигез сала, ул бүген дә биредә җырлап йөри. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Оля Бәйрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исәнмесез булыгыз.